Bu muzeyni салган вакытта әле ул нигез сакланмаган иде димен. Аксубайның Иске Кәрмәт авылында Хәсән Туфанның музей йорты бар. 2000 елда ачылган бинада 3000 артык экспонат, 1000 Хәсән Туфанның шәхси әйберләре. Капкасының менә бу гына була. Менә бу и менә шушы гына капка. Мультимедия экскурсияләр кырыклап иҗади чара, милли тәрбия халкының тарихын белүдән башлана. Музей дәресләре барабыз балаларга татар теле, татар халкының менә өйләрендә нәрсә булган, нинди бишекләрдә үскән аларның әниләре, аларны аңлатабыз. Сыгнашып киләбез без барабыз бакчага. Балачактан алып барылган милли тәрбияне районның Кояшкай балалар бакчасына килеп күрделәр. Монда татар телендә каршы алалар, әмма күпчелекне тәшкил иткән чуаш балалары өчен аерым сыйныф юк икән. Чуваш балаларның әти-әниләре белән үзләрен балалар бакчасында чуваш телендә тәрбияләргә теләмәсләр идеме? Ахыргы елларда үзебезнең туган телне, татар телен, чуваш телен өйрәнү буенча без инде аңладык, без әзрәк ул эшне эшләп бетерә алмыйбыз. Чуваш класс, татар классы булдыру. Менә быел көне мәктәпләр инде әйтик тулысынча туры килә. Балалар бакчаларында да, мәктәпләрдә дә туган телләрне укытуга игътибарны арттырырга. Бу хакта 9 район башлыгы һәм мәгариф идарәсе җитәкчеләре белән киңәшмәдә сөйләштеләр. Әйтик, Аксубайда яңа мәктәп төзү турында сүз бара. Анда русча, татарча, чувашча тирәнтен белем биреләчәк. Форматы буенча ул адымнар комплексына охшаш. Аксубайдан авыллардан соң бу татарларны җыйганнар. Әлегә туган телне укыту буенча иң түбән күрсәткечләр Әгерҗе белән Нурлатта. Соңгысында 255 татар баласының 32-се генә туган телдә белем ала. Марат Әхмәтов бу мәсьәлә буенча ата-аналар белән аралашырга тәкъдим итә. Балаларны туган телне өйрәнүгә кызыксындыру өчен республикада дистәләгән конкурс оештырыла. Тиздән зур предприятиеләр ярдәме белән туган телдә укыткан мәктәпләргә заманча җиһаз кайтарылачак. Килдем дә күрдем, җиңнәп дип әйтә торган проблема түгел, нечкә викшетрекле проблема һәм әти-әниләрнең күңел рухы белән турыдан-туры бәйле. Шуңа күрә бирегә әле мәсьәләдә нидер уңай үзгәрешләр күрү өчен хайран вакыт кирәк булырга мөмкин. Бүген Аксубайда җыелулары очраклы түгел. Район күп милләтле, шуңа монда туган телләрне саклау тагын да катлаулы. Район мәдәният йорты гадәттәгечә кунакларны милли моңнар белән каршы ала. Аксубай районында 48% чуашлар, 36% татарлар һәм 16% башка төрле милләт вәкилләре яши, шулай ук руслар да. Һәм инде әлбәттә аларның бергә дус тату яшәве һәм бер-берсенең милли гореф-гадәтләрен белүе гадәти күренеш. Мәсәлән, чуаш кызы татарча җырлый беләме? Әйе, исенсевать могу. Күрсәтегез әле. Айгөл Бәдретдинова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.